Җомга көн чыгарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. Бу көннәрдә гомер бәйрәмен каршылаучы һәр көнне дә ихластан котлыйбыз. Сезгә нык сәламәтлек һәм бәхетле тормышлар теләп калабыз. Ә хәзер әйдәгез, безгә килгән хат белән танышабыз. Иштуган авылында яшәүче Хурҗинан Әхмәдулла кызы белән Хәлил Хаҗи улы Мортазиннарның бергә гаилә корып яши башлауларына 50 ел. Әти-әниебезне алтын туйлары белән котлыйбыз. Кадерле әниебез, кадерле әтиебез, сезне чын күңелдән алтын туегыз белән котлыйбыз. Сәламәтлекнең ныгын, гомернең озынын, бәхетнең чиксезен генә юллыйбыз. Сез никахка кергәннән көннән 50 ел гомер үтеп киткән. Шушы көннәрдән бирле күпме юллар үттегез, күпме сулар кичтегез, күпме сөенешләр кичердегез. Бер-берегезгә терәк һәм кирәк булып, кайгысын да, шатлыгын да, газабын да уртаклашып, җан җылысын тоеп, гомер кичерәсез. Безне зур тормыш юлына чыгардыгыз. Без тормышта үз урыныбызны табып, балалар үстерәбез. Тормышта безгә яшәү өлгесе булдыгыз. Безнең изгелекләрне күреп, оныклар сөеп, саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы белән бер-берегезгә терәк булып, бик күп еллар яшәргә язсын сезгә. Һәр чак шулай гүзәл парлар булып, җитәкләшеп тормыш итегез. Шатлык, борчуларны тигез бүлеп, гомер юлын бергә үтегез. Алтын туйдан соң да дөнья бетми. Алда әле күпме сынаулар. Бриллиант туйларны да сезгә телик. Насыйп булсын безнең юраулар. Кадерлеләребез, алдагы гомер елларыгызны да рәхәттә яшәп үтсәгез иде. Ходай сезне тигезлектән аермасын. Безгә үзегезнең киңәшләрегезне биреп, тормышыбызга куанып, хөрмәтле кешеләр булып яшәгез әле. Без балалар сезнең гөлләрегез. Әти-әни сезгә дәшәбез. Кайгы күрми, безне шатландырып, озын-озак еллар яшәгез. Кояш кебек җылы сибәсез, йолдыз булып нурлар чәчәсез. Тормыш юлыбызда маяк булып, күңел офыгына күчәсез. Бәхет таңы көлеп каршыласын, шат елмайсын һәр чак йөзегез. Тигез яшәп, тигез картайыгыз. Тик муллыкта үтсен көнегез. Иң изге теләкләр белән кызыгыз Лилия, улыгыз Радик гаиләләре. Иштуган авылында яшәүче Хурҗинан апа, Хәлил абый Мортазиннар, сезне 50 еллык гаилә корган көнегез белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Пар канатлы булып, тигезлектә картайыгыз, балаларыгызны сөендереп, саулык, сәламәтлек белән яшәгез. Тәләрендә әти-әни бар чиләк. Тормыш алып барганнарда, балам дип янганнарда, икесе бергә кирәк. Белдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Кошлардай сайрашып үстек, гомер киен тәгезедә. Шайпалмады бар чиләкләр, бер үк юлдан бер адымнан атлауга икегезедә. Мөлдерәмә чиләкләре, әле бар йөрәкләре. Әти янында әни бар, әни янында әти. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай җәлләми. Яшәмәдегез дә битсез, әле күздегез төшен. Инде яшә
8 idi. Uçurgan kuşları kızның tuyup iktibar küçün. Müldüreme şilekleri, elli par yürekleri. Etti yanında ni var, enni yanında etti. İyi gezeleklerin şularının, tozdalıkların şularının. Birsini Xuday jellemey. İyi gezeleklerin şularının, tozdalıkların şularının. Birsini Xuday jellemey. Tügülmesinin porşilekleri tügülgen tulup bulmaz. Qaysı kız bulmaganda da iki kız var şokta kibik biz жылып bulmaz. Müldüreme şilekleri, elli par yürekleri. Etti yanında ni var, enni yanında etti. İyi gezeleklerin şularının, tozdalıkların şularının. Birsini Xuday jellemey. İyi gezeleklerin şularının, tozdalıkların şularının. Birsini Xuday jellemey. Birsini Xuday jellemey. Birsini Xuday jellemey. Müldüreme şilekleri, elli par yürekleri. Etti yanında ni var, enni yanında etti. Жырлы бүләк тапшыруының бүгінгі шығарылышы ақырына якынлашты. Біз сізден дә килер көннәрдә менә шундый яқты теләкле, жылы эчтәлекле котлау хатлары көтеп калабыз. Языгыз безгә, бәйрәмнәрне бергә каршылыйк. Ә бүгенгә сау булыгыз.